Эпивак корона вакцинасын вируска айрыша биришүчән кешеләргә ясау мизгеле бу. Алар монда үз теләге белән килә. Табиблар, укытучылар, банк һәм почта хезмәткәрләре 500 кеше, тик 30%-ында коронавируска антитәнчекләр табылган. Шуңа кире борганнар инде. Вакцинаны алучылар исә үзләрен яхшы хис итә диләр Роспотребнадзорда. Конечно же, добровольцы они под пристальным вниманием. Әлбәттә, алар һәр даим табиблар күзәтүендә. Вакцина ясалган кешеләр ким дигәндә 6 тапкыр медицина учреждениесенә килеп тикшеренү уза. Бүгенге көндә Эпивак коронаның бернинди дә тискәре йогынтысы теркәлмәгән. Эпивак коронаны минус 18 градус салкында тоту кирәкми, ул плюс 2-8 градуста да әйбәт саклана. Аны 18 яшьтән алып 60-ка кадәр, аннан да өлкәнрәкләргә ясарга ярый. Тик катгый чикләүләр бар. Однозначно противопоказание будет это беременность. Йөкле һәм бала имзүче хатын-кызларга 18 яшькә кадәр балаларга хроник авыруы кузгалган кешеләргә прививка ясалмый. Төрле чирләрнең кискен чорында аллергия, яман шиш, иммунитет какшаган булса, кеше химия препаратлары белән дәваланса да вакцина кодалмый. Тумау төшсә, йөткерсәң, ОРВИ һәм ОРЗ-га охшаш симптомнар булса, башта тулысынча терелеп бер ай вакыт узарга тиеш. Эпивак корона шул чакта гына ясала. Әлегә тест рәвешендә булса, киләсе елдан масса күләм рәвештә булыр дип көтелә. Мы предполагаем, что это будет, конечно же, по объектам, по группам риска. Беренче итеп вакцина төрле оешмаларда эшләүчеләргә барып җитәр дип уйлыйбыз. Табиблар, укытучылар кебек вирус йоктыру куркынычы зур булган кешеләргә кадалачак. Әлбәттә, аларны медицина учреждениесенә чакырып алачаклар, бәлки онлайн теркәлү системасында эшләтеп җибәрербез. Ул чакта теләгән һәр кеше алдан языла алачак. Эпивак корона вакцинасын сынау өчен 6 ай вакыт кирәк. Коронавируска каршы файдасы ачыкланса, ул теләгән һәр кемгә бушлай ясалачак. Вакцина 3 атна аралыгы белән 2 мәртәбә кадала. Гриппка каршы прививка кебек үк аны ел саен кабатлап торырга кирәк булыр дип планлаштыралар. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы.